Исән мысыз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында. Шифаханәләрдә чиратлар, медучреждениялар, өстәмә кабинетлар аша пациентлар кай вакыт сәгатьләр буе кабул итүне көтәргә мәҗбүр. 100 мең сумнан артык зыян ишолда 70 домофонның блокларын урлаганнар. Икеләтә күләмдәге грант ишол онкология диспансеры табиблары фатир сатып алуга яки социаль ипотеканы түләүгә акча алдылар. Икенче атна рәттән шәһәрнең кайбер мәктәпләрендә ОРВИ һәм ковид белән авыручылар саны арту сәбәпле мәктәпләрдә 5 көндек уку игълан ителде. Шимбә көнне дәресләр гамәлдән чыгарыла. Исегезгә төшерәбез, мондый карар узган атнада Чаллы шәһәрнең күпчелек мәктәпләрендә кабул ителде. Укучылар арасында гына түгел, педагоглар арасында да авыручылар саны арта. Әмма дистанцияга тулысынча күчү турында сүз бармый. В настоящее время на разобщении находятся классы из 46 школ города. Директора школ следят за уровнем заболеваемости ОРВИ как среди учащихся, так и среди учителей. Поэтому проводятся дополнительные профилактические мероприятия. Шифаханәләрдә чиратлар, ишолда авыручылар саны арту күзәтелә. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр саны да берничә тапкырга артты. Медучрежденияләр, өстәмә кабинетлар ачарга, пациентлар кай вакыт сәгатьләр буе кабул итүне көтәргә мәҗбүр. Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркеме шәһәр шифаханәләренең берсендә булды һәм аның мисалында шәһәр буенча эшләрнең ничек торуы турында белде. Толырак хәбәрчебез материалында. 6-нчы поликлиника бу шартлы рәвештә кызыл зона бирде. ОРВИ һәм ковид симптомнары булган пациентларны кабул итәләр. 5 кабинет ачтылар, тик авыручылар шул кадәр күп, аларга барыбер чиратларда утырырга туры килә. Һәм мондый күренеш барлык медицина учрежденияларында да диярлек күзәтелә. Я был в поликлинике номер 3, очередь по 2-3 часа, врачи работают на износ. Очень много пациентов. Вот мы на прошлой неделе приходили, когда на первый прием. Здесь вообще места даже не было, чтобы присесть, где-то встать. Пик душанбе көнгә туры килдем. Салкын тию авыру симптомнары белән пациентлар саны 4 тапкыр артты. Узган атнада гына медиклар көнгә 70-тән алып 100-гә кадәр кешене кабул иттеләр. Душанбе көнне 450-гә якын мөрәҗәгать. Табиблар чаллылардан аларны да аңлауларын сорый. Алар үзләренең физик мөмкинлекләре чикләрендә эшлиләр. Йөкләнеш күп тапкырлар артты. Мы подключили все имеющиеся у нас ресурсы, мы увеличили количество кабинетов, мы ввели сортировку пациентов, то есть пациенты, которым надо уже на завершающей стадии лечения, которым надо закрыть больничный лист, они у нас закрываются в совсем другом месте. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев билгеләп үткәнчә, пациентлар санының кискен артуы күзәтелә. Шушы көндә ул берничә медицина учреждениесендә булды. Во всех поликлиниках города развернуты дополнительные кабинеты для приема пациентов в неотложной форме. К сожалению, медработники также болеют. Соответственно, нагрузка на врачей и средний персонал кратно возросла. Эшкә медицина югары уку йортларының ординаторларынан җәлеп итә башладылар. Шулай ук медицина күлияте студентлары да җәлеп ителде. Мондый ашыгыч режимда тагын күпме эшләргә туры киләчәк, әлегә билгеле түгел. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда бер тәүлектә коронавирусның 996 яңа очрагы теркәлгән. Бу пандемия башланганнан бирле республикада теркәлгән рекордлы күрсәткеч. 13 кеше чирне читтә яктырып кайткан, калганнары башка авырлар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 208 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 4 февральгә республика буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 52398 очрагы билгеле. Аларның 39914 терелгән, 278-е узган тәүлектә. 100 мең сумнан артык зыян Чаллыда 70 домофонның блокларын урлаганнар. Полиция хезмәткәрләре вандалларны эзләгәндә шәһәрдәшләргә үз хисапларына яңа зарядка җайланмалары урнаштырырга туры килә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Александр Захаров пенсионер, 1409 йортында ул инде 30 ел яши. Бу вакыт эчендә бирдә бер генә урлау очрагы да теркәлмәгән дип сөйләде Чаллылы. Хәзер йортта яшәүчеләр вандалларның гамәлләреннән җафа чигән, алар домофоннарның блокларын урлый. Нәтиҗәдә керү ишеге ябылмый, подъездларда яшәү урыны булмаган кешеләр җыела. Бу даими тавыш һәм чүп-чар дип дәгъва белдерә ир. Там начинается безобразие, туда заходите. С этим все как и было ограничение. Не каждый зайдет, а это свободно. Там, ну, хоть немного убрали, а то там был беспорядок вообще. Бутылки.
Это много значит, помогает этому домофон. Обесточивая, вот эта панель, магнит, они уже не работают, дверь остается открытой. Әлігі бәлі 14-ші комплекстағына түгіл 39-ші, 40-ші һәм 41-ші микрорайонда яшаучылар да домофонсыз қалған. Шәһәр инфраструктурасын қарап тоту дирекциясы жетекшісі урынбасары Рената Гәрәев сүзләренә қарағанда, бір ай ішінде генә дә шәһәр буенча 100 мең сумнан артык 70 домофон софтан чыккан. Сам блок питания достаточно дорогое удовольствие, 1400 рублей, но воруют не за целью перепродать, а именно для внутренней начинки, буквально там 30 грамм меди, железа может грамм 50. Копеечное как бы металлолом, но ради этого идут на такое неудобство для жителей, когда обесточиваются подъезды и люди не могут пользоваться всеми благами, сказать, цивилизации, когда дверь должна быть закрыта и доступ посторонних лиц исключен. Полиция вандалларны эзләгәндә шәһәрдәшләргә подъездлар ябылсын өчен үз хисапларына яңа домофоннар куярга туры киләчәк. Шәһәр инфраструктурасын карап тоту дирекциясе вәкилләре подъездга керергә омтылучы шикле чит кешеләр булса, шундук бу хакта Эчке эшләр идарәсенең кизү участогына яки идарәче компанияга хәбәр итәргә киңәш итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Икеләтә күләмдәге Гранд Ошол онкология диспансеры табиблары фатир сатып алуга яки социаль ипотеканы түләүгә акча алдылар. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда медиклар өчен түләү күләме 800 мең сумны тәшкил итә. Нәбиуллиннар гаиләсе алынган акчаны нәрсәгә тотачак, хезмәттәшем дәвам итә. Эльмира Набиуллина функциональ диагностика табибы медицинада ул инде 5 елдан артык. Онкология диспансерында узган елның гыйнвар айыннан бирле эшли. Ярчылыга ул гаиләсе белән Татарстан Республикасының Әлки районыннан күчеп килгән. Набережные Челны переехали, потому что город развивающийся, современный, и устроились в онкодиспансер, потому что больница новая, перспективная, оборудование хорошее, качественное, экспертного класса, что намного облегчает работу врачу в постановке диагноза. Эльмира Набиуллинаның ире дә медик, ул онкология диспансерында эндоскопист булып эшли. Алар икесе бергә грантка дәгъва итә һәм икесе дә аны ала. Шулларның сүзләренә караганда, алар акчаны ипотекага кертәчәк. Мы с супругой подали пакет документов на получение социальной ипотеки, и в течение года мы получили квартиру и ключи. Уже в ближайшее время будем переезжать туда. Этот грант был очень нам полезен, это как первоначальный взнос молодой семье, как поддержка очень существенная, мы очень всем благодарны. Ярчыл онкология диспансер коллективында барлыгы 220 хезмәткәр эшли, шуларның 54 табиб. Соңгы 3 елда медучреждениегә 25 яңа медик кабул ителде. Шуларның 13-е грантлар алды. Доктора приезжают как из других регионов и, значит, из Республики Татарстан, из других районов. Также мы приняли в этом году сотрудника из Гаити. Значит, это врач-онколог, который работает в хирургическом отделении. Грант акчалары табиблар фатир сатып алсын, яки социаль ипотеканы түли алсын өчен бүлеп бирелә. Татарстанда медиклар өчен грант күләме 800 мең сумны тәшкил итә. Моннан тыш бер тапкыр бирелә торган муниципаль түләү дә бара. Декабрь аенда Чаллы башкарма комитеты бу сумманы 2 тапкыр арттырды һәм хәзер ул 200 мең сумны тәшкил итә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 7 по 12 февраля. Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Бин», первый этаж.